Камка бик матур һәм ерактан күренеп тора торган бөҗәк. Аның кечкенә канатлары бар. Алар каты өс канатчыклар белән капланган. Бу бөҗәк үсемлекләрнең сабаклары буйлап тиз-тиз үрмәли һәм ерак араларга оча ала. Без кызыл төстәге камканы күрергә күнеккән, ләкин аның башка төстәге төрләре дә бар. Камканың 4000 төре билгеле. Камканың өс канатчыкларында кечкенә генә кара нокталар бар. Алар камканың кайсы төргә каравын билгели. Камка канатларындагы нокталарның саны 2дән 28гә җитәргә мөмкин. Безнең якта исә 7 нокталы камка таралган. Камканың төсе бөҗәкнең матур бизәге генә түгел, ерткыч кошлардан саклану чарасы да. Кызыл яисә сары төстәге бөҗәкләр гадәттә агулы һәм тәмсез була. Шуңа күрә кошлар камканы, ул агулы булмаса да, ашарга курка. Камка матур тышкы кыяфәте белән генә түгел, кешеләр утырткан үсемлекләргә файдалы булуы белән дә аерылып тора. Ул зарарлы бөҗәкләрне күпләп юк итә һәм авыл хуҗалыгына зур файда китерә. Камка мөлаем кыяфәтенә карамастан ерткыч бөҗәк. Ул гөблә белән туклана. Бер көн эчендә камка 100 гөбләне ашап бетерә ала. Гомере буена камка 400 күкәй сала. Һәр күкәйдән гөблә белән туклана торган корт чыга. Ул үсә һәм бер айдан кузы белән каплана. Корт яфракларга ябыша һәм башы белән аска таба асланып тора. Бераздан аннан камка чыга. Бу вакытта ул кара таплары булмаган ачык сары төстәге бөҗәк рәвешендә була. Бераздан камканың төсе үзгәрә, таплары барлыкка килә. Ул очарга өйрәнә. Кайбер фермерлар үз бакчаларында камкаларны махсус үрчетәләр. Файдалы бөҗәк очып китмәсен өчен аңа махсус йортлар төзиләр. Шул йортларда камкалар кышны үткәрә ала. Камка 2 айдан 2 елга кадәр яши. Кыш көне йокыга тала. Йоклар өчен ул агач кайрысы, ташлар, кыелган яфраклар астына керә. Кышлаганда камкалар зур төркемнәргә оеша. Борынгы кешеләр камканың күктә яшәвенә һәм сирәк кенә җиргә төшүенә ышанганнар. Һава торышының нинди булуын белү өчен камкага мөрәҗәгать иткәннәр. Ул уч төбеннән очып китсә, яхшы һава торышына, очып китмәсә, начар һава торышына юраганнар. Бу бөҗәкнең рәсеме ясалган киемнәр, бизәнү әйберләре төрле күңелсезлекләрдән саклый дип саналган. Әле хәзердә камканы куып җибәрергә ярамый, алайса уңыш качарга мөмкин дигән ышану бар.